җәфа чиксәм, йөдәп бетсәм бу башымны һәрбер эшкә, шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем. Шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Җиңелләнәм, мәгъсүмләнәм мин ул чакта. Рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә. Өмет белән карый башлыйм киләчәккә. Тукай, остаз. Тукай, шагыйрь. Тукай ага. Кызыл гөлләр башын игән сиңа таба. Идел суы синең яннан узган чакта Дулкыннарын әкрен генә сиңа кага. Туган халкым йөрәгенең ярасы син, Ил алдында, ил күгенең карасы син. Токымнарның юлларында юлдаш булып, Халык белән мәңгелеккә барасың син. Габдулла Тукайга иҗат итү өчен язмыш тарафыннан нибары сигез ел гына бирелгән булып чыкты. Ләкин зур талантларның гомер озынлыгы еш кына ничә ел каләм тибрәтүе белән түгел, ә нинди әдәби мирас калдыруы белән билгеләнә. Тукай, Тукай, Тукай. Тукай тырышып шигырьләр язган, тагын ниләр эшләгән? Соң, чын халык телен, аның рухын тик халык җырларыннан гына табып була, Илфир. Халкыбызның иң моңлы көйләрен Габдулла Тукай сүзләренә җырлануында тирән мәгънә бар. Ә менә бу азмы? Азмы дип, мәсәлән, йортлар төзиләр, нефтьләр чыгаралар, юллар салалар, электр чыбыклар үткәрәләр. Менә бу кешегә файда ичмасам. Ә Тукай нишләгән? Соң, физик эшне аны кем дә эшли. Ә менә иҗади эш авыр. Менә син, Эльмир, файда эзлисең. Әйе. Әйдә алайса, сиңа бер бирем бирәм. Файда сүзенә тиз генә шигырь яз. Дүрт юллык. Әйдә, бик җиңел булгач, рәхим ит. Файдалы. Файда, файда, майда, файда. Менә шулай ул. Эшнең авырлыгы, җиңеллеге үзең тотып эшли башлагач кына сизелә. Шулай икән шул. Әйе шул. Менә, Илмир, тыңла. Бер шигырь үзе гади генә, ә күпме мәгънә салынган. Әйдәр апай, бирәм син. Апа, кил, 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 оп, менә шулай. Әйдә, әйдә. Ама, ама, әйдә, әйдә, менә шулай. Төз утыр, яхшы утыр, опа, менә шулай. Оп. Ник Опа. озакларсың син алай? Мин бит әле бик кечкенә. Мин туганга тик ике айлап була, я өч кенә. Эй, апай. Әйдә әле, кил әле. Оп, эй, әп, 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 әп. Юк, кирәкми, өйрәнмим. Минем уйныйсым килә. Шул болыннарда ятасым, шунда ауныйсым килә. Эх, җүләр бабай, кил әле монда, кил. Эй, аны. Тырыш яшәй. Картаеп каткач буыннар, эш белү уңайсыз ул. Менә шулай, әйдә әле. И, оп, эй, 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 Мин бит Тукай начар язган димим. Хәзерге яшь авторларның җырларын җырлыйлар, ә Тукайның сүзләре әз ишетелә. Алайса әйтеп күрсәт әле, менә нинди шәп җыр популяр инде бүген? Хәзер бүген дә исерек мин, исерек сине сөюемнән. Баш авырта, яна йөрәк, эчкәннән әллә сөюемнән. Соң, җаныкаем, исерек сүзе гомергә тискәре фикерне билгели. Исерек кебек, исереккә диңгез тубыктан, исереккә сәлам бирмә, ул бирсә һәм син алма. Бусы бит инде Тукай сүзләре. Значит, яратуы көчле, башың авырта, йөрәгең яна, невозможно түзәргә. Значит, ә Тукай ничек ямьле итеп сүзләр табып язган? Үзе юмор белән, ләкин үпкәләтерлек тә түгел. Өйрәнеп алырсың бәлки шул шигырь җырларын. Ә кайдан табырга була? Тукайның томнарыннан. Ә син Тукайның ничә томы бар икәнен беләсең? 5 том. 1985 елда бастырылган. Әйе. Ә ни хөрмәткә? Так, мең Тукай үзе 1886 елда тугач, әлбәттә инде, Тукайның 100 еллыгына багышлап бастырылган. Афәрин, Эльмир. Мин сине наданга саный идем. Ә син барысын да беләсең, ә, сөбханалла. Мин бик шат. Әле мин Тукайның күп шигырьләрен беләм. Әйдә, сөйләп күрсәт әле берәрсен. Әйдә. Әйдә. Ничектер, белмимен. Бер көнне идән асты кошы тычкан егылган да келәттә бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп карый әрле-бирле, һич чыгып булмый. Сыек сөт бит. Бата, һич тә табактан ычкынып булмый. Йөри тычкан, йөзәдер, тик торып булмый, йөрәк түзми. Йөзәдер аркылы, буйга, котылмактан өмет өзми. Тырышмак бушка китми бит. Бераздан соң була уңгай. Бу тычкан шул кадәр йөзгән, куерган сөт тә булган май. Хәзер бит батмый. Тычкан киреп аяк баскан. Сикергән дә ул туп-туры чыгып үз урынына качкан. Һей, карендәш, син кирәксә суга бат, я сөткә бат. Ит сабыр, күрсәт чыдамлык, һәм дә ит гайрәт, ныклык күрсәт. Синдә егетләр булганда телебез сакланачак, алла бирса. Тукай сүзләреннән башка без көйләребезне, сүзләрнең гүзәллеген аңлап та бетерә алмас идек. Шулай бит? Шулай, шулай. Әйдә, тагын бер шигырь тыңлыйк. Тукай, Тукай. Тукай имеш. Менә мин үзем турында сөйләп китим әле. Мине, менә мине, минем, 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 минем менә Тукай үз гомеремә истә калырлык хатирә булды. Менә укыган чагында беренче классларда мин артист булырга хыялландым. Артист нинди булырга тиеш дигәндә, тырышып укырга тиеш, шигырьләр ятларга тиеш, җырларга, биергә тиеш дип әйттеләр. Ә мин тырышып укыдым. Шуңа күрә беренче класста 2 ел, икенче класста 3 ел укыдым. Әйе, шуннан ата-аналар җыелышыннан соң бездә концертлар була иде. Әй, концертта үземне нинди артист икәнне күрсәтергә кирәк бит инде. Концерт былай башланды. Концертыбызда кечкенә генә бер кыз алып бара иде. Былай башланды ул. Концертыбызны башлый икенче класс укучысы бар дип, шигырь каршы алыгыз. Мин бер кызны сөйлим яшәп аңа 8, миңа 12 каршыма чыга иде, елмаеп көлеп, хәзер инде эзләр сүрелдер, миңа нишләргә әйтегез, дуслар? Егетнең хәлен аңлыймы кызлар? Көзләр дә бетеп, кышлар да бетеп, килерме миңа яңадан язлар? Концертыбызны дәвам итә икенче класс укучысы Бари. Җыр беренче мәхәббәт. Каршы алыгыз. Хәтердә ул теләш, шайлы кичләр, хәтердә урманы суюлар. Нигә соң беренче саф сөюнең кавышу булмады азагы? Ул мине утларда яндырдылар, тимер аерылу газабы. Нигә соң беренче саф сөюнең аерылу булу азагы? Безнең Гали. Безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән. Әнә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Вәлияне. Вали. Безнең Вали бигрәк тату кәҗә белән. Әнә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Вәлияне. Безнең Вали бигрәк. Нигә әйтеп утырган буласың, апаңа сөйләгәндә үзең дә икен алдың бит. Безнең Вали бигрәк тату кәҗә белән. Әнә кәҗә күреп тора тәрәзәдән. Вали аны пешә белән. Тә, тә. Кәҗә. Кәҗә Бу минем сәхнәгә соңгы чыгышым иде. Аннарысын мәктәпне бетергәч, Казанга барып театральный училищеда укып кайтып, артист булдым. Ә Тукай минем күңелдә гомергә саклана. Рәхмәт. Габдулла Тукай иҗаты вакыт сынавын үтеп, бүген дә заманча яңгырый. Кызык сезгә яшь балалар кышкы кичтә. Җылы өйдә утырасыз, якын мичкә утырасыз, рәхәтләнеп, тезелешеп. Шатлык сезгә, уңайсызлык килми һич тә. Һич кайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә, утыргансыз матур гына, рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә. Әнкәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта иссен ачы җилләр, тузсын карлар, өй түбәсе саламнары килсен тар-мар. Суыклыктан очар кошлар оча алмасын. Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар? Төшсен ләкин исегезгә кайсы вакыт. Һәркемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр, ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары аларның юк. Өши бите, борыннары, үлми калса яхшы алар салкынлыктан. Кайберсенең шуннан була үлемнәре. Очрый калса сезгә шушындый ярлылар, яшьле күзле, моңланганнар вә зарлылар, яшь балалар, сез аларны яратыгыз, җылы сүзләр әйтеп, сөеп, юатыгыз. Тукай, бөек шагыйрь булуы өстенә, бөтен дөньянга сибелеп яшәгән халкыбызны берләштерүче, үз тирәсенә туплаучы шәхес тә. Җәй көне эссе һавада мин суда коенам. Йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, көләм, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә бер сәгать бер ярым уйнагач, инде шаять туктагыз әле. Ә кайсыгыз Габдулла Тукайның Су анасын белә? Кулыгызны күтәрегез әле. Ничә кеше? Әйдәгез әле, сәхнәгә чыгыйк әле бергәләп. Ике кеше кирәк була миңа. Әйдәгез, әйдәгез, әйдәгез. Оялып тормагыз. Ярый, алайса, җәмәгать үзем дә әзерләнеп килмәгән идем. Сез беләсез дип чыккан идем. Шуңа күрә бергә үк. Габдулла Тукай Су анасы. Җәй көне эссе һавада мин суда коенам. Йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә бер сәгать ярым кадәре уйнагач, инде шаять бер сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс-башым, куркам абзый әллә нидән, юк янымда юлдашым. Бервакыт Китәм дигәндә күзем төште басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утыра басмада. Кандыгашы ялтырый, кулындагы алтын тарак. Шул тарак белән бергә утыра чәчен тарап. Чәчләрен күргәч тарап, сикерде дә төште суга. Чумды да китте, тәмам юк булды күздән шунда. Инде мин әкрен генә килдем дә, кердем басмага. Җил оныткан ахры, калган тарагы басмада. Як-ягымда һич кеше юклыгын белдем дә мин, чаптым авылга, таракны тиз генә элдем дә мин. Бер заманны әйләнеп баккан идем артка, Ах, харап эш! Су анасы минем арттан чаба, кычкырадыр, Качма, качма, тукта, тукта, әй карак! Син ник аласың, ул бит минем алтын тарак! Мин качам, ул куадыр, ул куадыр, мин качам! Шул кадәрле кыр тыныч, һичбер кеше юк ичмасам! Шул рәвешчә чабышып җиттек авылга бер. Су анасына куырга күтәрелде барча эт, вау да вау, һау да һау, бер туктамый этләр өрә, су анасы куркып этләрдән кирегә йөгерә. Өйгә кайттым да, әни, мин алтын тарак таптым, дидем. Сусадым, арыттым, әни, мин бик озак чаптым, дидем. Ярый, хуш, батты кояш, йокларга яттым кич белән. Өй эче тулган иде кичке һава хуш ис белән. Берзаман шык та шык булды. Шык та шык кемдер тәрәзәгә чиртә берзаман. Бу тавышка сиксәнеп, сискәнеп торган йокысыннан әни. Ни кирәк? Кем бу? Кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә бар соң төнлә берлән и пычагым кергери? Су анасы мин! Китер, кайда минем алтын тарак? Бир! Бир, бая көндез алып качты синең углың, карак! Әнкәем алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка, тиз үк куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан котылгач, тынычлангач, әни и орышты, и орышты, и орышты соң мине. Мин дә шуннан бирле андый эшкә бик кыйный башладым. Йә иясе юк дип, әйберләргә тими башладым. Тукай шагыйрь генә түгел, халкыбызның теле дә, моңы да, рухы да, язмышы да. Әүвәле дөньяда җир юк, су гына булган, диләр. Йөзгәннәр анда, имеш, тик чын белән ялган, диләр. Бу ике дошманга Тәңредән бирелгән бер кимә. Бәс, утырганнар кимәгә, берсе каршы берсенә. Күп тә йөрми, чын белән ялган чыгарганнар. Сугыш! Булмаса дуслык, җитә сугышырга, юк бер эш. Көчле кулы белән ялган чынга суккан, ди. Чын батып киткән, чыкмаска мәңгегә җиһанга. Дуслар, инде мин сезгә берничә сорау әзерләдем. Әгәр дә сезнең арагыздан берәрегез дөрес итеп җавап бирсә, безнең сезгә бүләкләребез дә бар. Игътибар, беренче сорау болай яңгырый. Тукайга беренче һәйкәл кайчан ачыла? Залга утны бирсәгез иде. Һәм бәләкәй генә сезгә ярдәм итеп җибәрү өчен, бу һәйкәл Казанда Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры каршысында урнашкан. 56 нчы ел. Әйе, дөрес. Кем җавап бирде? Кулыгызны күтәрегез әле. Килегез әле, сезгә бүләгебез бар. Котлыйбыз сезне. Рәхмәт. Таҗик шагыйрь Мәхмүд Хөсәен җирдән түгел, халык күңеленнән күтәрелә синең һәйкәлең дип язган. Һәм ул бик хаклы. Сөям мин кайчакта бер-бер иптәшемне. Аңа мин күрсәтәм күземдә яшемне. Ачамын аңа кайгы, моңымны, сөйлимен бер-бер барымны һәм югымны. Күренә ул мәхәббәтле күземә. Куяр төсле бәха һәрбер сүземә. Ала алмыйча карыйм күзне күзенә. Чыгадыр балкыган нурлар йөзенә. Килә шунда бер аваз әллә кайдан. Ышанма, дөньяда һәркемдә ялган. Аның син тик тышкы ягын күрәсең. Мәхәббәтле әһәмият бирәсең. Тышыннан ул кызгану күрсәтсә дә ул, эчендә нәрсәләр булганы мәҗһүл. Әгәр күрсәң аның йөзендә нурны, бу нурга мәгънә бир син башка төрле. Кара йөз ул, кара эч ул һаман да. Мәхәббәт һәм кешелек юктыр анда. Менә шунда мин тәмам аптырыйм да, аваз килгән тарафка бер карыйм да, аваз дим! Ишетеләсең, әйтче, кайдан? Фәрештә кычкырамы, әллә шайтан? Җавабында аваз, Син рәнҗемә, ди. Минем исмем карт ачы тәҗрибә, ди. Якын дустым, сиңа миннән теләк шул, кешеләргә серләреңне сөйләмә. Эчеңдә нәрсә янганын үзең бел. Үзең кайгыр, үзең егла, үзең көл. Ачып яшерен хәзинәңне йөрәктән, сөйләшмә бер дә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен анчак сөярләр, бәхетсезләрнең өстеннән көләрләр. Ә серең белгәч, кызартырлар йөзеңне, җүләр бу дип ачырмаслар күзеңне. Кача күр, кош кеби мактауларыңнан, хәбәрдар бул шунда ау барыннан. Ә гәр басса сине бер-бер заманны, еламый йомшамас хәсрәт вә кайгы. Утыр аулакка, кайда һич кеше юк, сабыйдай тәмле-тәмле күз яше түк. Әгәр килеп керсә берәү нәкъ шул чагында, мин сиңа бер киңәш әйтәм тагын да. Диген син. Эх, күзләрем никтер авырта, туктамый яшь ага кич һәм дә иртә. Икенче соравыбызга да чират җитте. Казан шәһәре үзәгендә, Кабан күле буендагы бакчада Габдулла Тукай истәлегенә икенче һәйкәл ничәнче елда ачыла? Әйдәгез әллә нәрсәгез әйтте кыз. 58. 58 елда дөрес. Кил монда, әйдә. Молодец. Шушы җирне үзләштерү өчен хәзер миңа метрик, метрикә кәгазьләрегезне бирегез. Пашпорт ясатырга кирәк. Пашпортсыз бер нәрсә дә эшләп булмый. Җирне үзләштерү. Әфәндем, үзләштерергә дисеңме? Әйе, пашпорт метрикәләрегезне җиңмәйләр менә. Ничә сум акча аласың? Әйе, пашпорт ясату өчен менә шулай, менә шулай, менә шулай. Әй, сөбханалла, сөбханалла, барыгыз да бирдегезме? Әй, рәхмәт яугырлары. Әй, кардәшләрем, шундый уңдырышлы җирдә, шундый матур җирдә яшәрсез. Әй, ә сез мине ана монда таш янында көтеп торыгыз. Әнә ул таш янында көтеп торыгыз. Әйе, мин кичкә килеп җитәрмен. Пашпортларыгызны күтәреп килеп җитәрмен. Мамык кебек, мамык кебек җирдә. Таш вата-вата. Чиеш сөягегезне чыгарырсыз әле. Кара йөзләр безне булмас эшкә тәклиф иттеләр. Сезгә монда юк ирек. Солтан җиренә кит диләр. Китмибез без. Безгә анда мондагыдан эш кыен. Мондагы 10 урынына ул җирдә 15 пион. Мондагы төслектер һәм анда казаклар гаскәре. Камчылар шул иске камчы, башканың тик фәсләре. Анда бит бардыр хәзинә, хәзинәне талаучылар шикелле. Ач мужиктан соң кисәкне талаучылар бар шикелле. Без үзебезне утка итеп нитрик. Шушы кызыл җирдән чыгып, тагын тәмугка никрик. Монда тудык, монда үстек. Мондадыр безнең әҗәл. Иң бөек максат безнең. Һәр мәмләкәт, һәр Русия. Тиз генә кузгалыйбыз без. Иг рухы Русия. Ап-ачык бу бер җаваптыр. Сүздә түгел, басмада. Если лучшего, туда сами пожалуйте, господа. Өченче сорау. Габдулла Тукай исемендәге республика күләмендә республика күләм премиясе иң беренче 1958 елда тапшырыла. Минзәлә театрында бу премияне кем ала һәм ничәнче елда? Хәзер тагын бер тапкыр кабатлыйм. Габдулла Тукай исемендәге республика күләм премияне иң беренче тапкыр 1958 елда тапшыралар. Минзәлә театрында бу премияне кем ала һәм ничәнче елда? Ничәнче елда? Дөрес! Әйдә килегез әле монда бүләк артыннан. Һәм инде ул елда аның күләме 1000 сум була. Сезгә сер итеп кенә әйтәм, хәзер аның күләме 300 меңнән 500 меңгә кадәр. Тукайга багышланган беренче шигырь бәйрәме ничәнче елда уздырыла башлый? 66. Дөрес. Әйдәгез, сәхнәбезгә рәхим итегез. Чыннан да, шагыйрьнең 80 еллыгы уңаеннан 1966 елның 26 апрелендә беренче шигырь бәйрәме Казанда уза. Мәдрәсәдә бар иде бер таз малай. Бик шаян, шуклык белән мумтаз малай. Бик тирән башындагы каткан бүрек. Бер дә салмый, булмый һич башын күреп. Кайсы чакта бүрекне алып ташлыйлар? Кояш чыкты! Кояш чыкты! Ул заман без барчабыз бик кечкенә, зурыбызга яшь булыр 13 кенә. Башыбыз таз. Бер заман без уйнадык, һич берәү күрмәс әле диеп уйладык. Ох, белә, безне казый күргән имеш. Казый! Инанмадыгыз, карап торган имеш. Тизрәк, тизрәк! Качабыз, качабыз! Әнә дуслар, мин сезләргә бер сүз сөйлим. Йосыф Якуб китабының көен көйлим. Ушбу милләт ертыгының җыен җилим. Җебем кара, инәм каләм булсын имдим. Эй, менә сез шайталаларлар, а? Ха! Кәефебезне бик тиз кыскартты ул. Безне шул чак хөкемгә тартты ул. Куркышып, казыйга тезләндек хәзер. Бер төрле котылырга юл эзләдек хәзер. Казый абый, син безне кызган, һәр усаллык башы шул тазда. Шуннан, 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 таздан. Эй, кизү! Бар, тиз китер! Ул кайсы таз? Мин башын кашыймчы ул тазның бераз. Килде таз. Таз. Без тик торабыз куркышып. Барчабыз бер төрле хәсрәткә төшеп. Кушты казый. Я! Ят! Зузал! Таз пәри! Үтерергә! Алла! Ташлай! Тал чабагыннан сез дә котылмассыз әле! Нәрсәдер бар монда. Бер алдау эше. Ишетеләдер. Ниндидер каты әйбер тавышы. Нәрсә бар? Тазның аркасында нәрсә бар? Нәрсә бар? Камзулын тазның күтәреп баксалар, хәйлә иткән, монда да ул таз явыз. Казый абзый куйды шаркылдап көлеп. Гайрәте сүнде, кызык эшне күреп. Безне гафу итте, сугылмый калды ул. Тал чыбыкка яткыралмый калды шул. 1986 ел Тукайның 100 еллыгы уңаеннан ЮНЕСКО тарафыннан Тукай елы дип игълан ителә. Җырлап торам, торган җирем тар булса да. Курыкмыйм, сөйгән халкым бу татар булса да. Күкрәк биреп каршы торам, миңа милләт хәзерге көн Мылтык, ук атар булса да. Уңга-сулга аумыйм, һаман алга барам. Кулда каләм була торып, яшь шагыйрьгә мәгълүмдер ки, курку белән өркү, харам. Яхшылыкка эреп китәм, бала авыз мин. Мактап сөйлим изге эшне, бал авыз мин. Ә бер яманлык күрсәм, сүгәм. Мактый алмыйм. Бу тугрыда бик явыз, ай-һай, явыз мин. Күңелем ачы булгач, шигырем ачы чыга. Кайчагында пешкән дип уйласам да, чи чыга. Очырмакчы булсам, былбыл күкрәгемнән, әллә ничек, мыр-мыр итеп, мәче чыга. Мактаулыдыр аллы-гөлле нәрсә төсе. Тәмле нәрсә күбрәк була ачы төче. Менә шулай ачы төче язам да мин, кирәк чыкса, яхшы ниятемнең очы. Бар уем кичен-көндезен сезнең хакта, милләтем. Саулыгың, минем саулык, авыруың, минем авыру. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге һәм хөрмәтле дөнья бирсәләр дә, сатмам милләтем, милләтемне. Синеке дип исәпләсәләр, бәхетле мин. Игелекле шагыйрең булырга ниятлимен. Күңелем милли дигән сүзне сөя. Белмим нидән. Милләтем, мине милли ит, миңа бәхет бүләк ит. Үзем үлсәм дә, гаҗиз исемем үлмәсен, югалмасын. Мин эшләгән эшләр бушка китмәсен. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем хыялым, максатым һәм теләгем.